Исәнмесез җәмәгать. Бүген 14 январ 2025 ел. Менә мин сезгә бүген сәгать браслетының каптырмасы турында бер-ике сүз әйтмәкче булам. Нәрсәсе белән бу каптырма аерылып тора? Бу үз вакытында ФРГда эшләнгән, монда язуы бар. Монда Expender дип язылган, сталь made in West Germany. И тагын модель номеры маркировкасы күрсәтелгән. Мин сезгә якынрак китереп, яхшырак күренсен укылсын өчен күрсәтәм. Әз генә лампочкадан белек жалтырау чыга, шуның өчен туктатып торам. Кирәкче скрин ясап, әйбәтләп укыр. Бу браслетның каптырмасы төрле яктан яхшы, безнең күргән браслетларга караганда аерылып тора. Мәсәлән, браслетны озайтып була бу каптырма белән. Монда 1, 2, 3, 4, 5 тишеге бар. Шул 5 тишеккә монда стрелка белән күрсәтелгән, язып та куелган, озайтып була дип. Итәсең, бу каптырма билгеле бер размерга күчә. И шул ук вакытта, мәсәлән, бу очракта кыскара. Кирәк булса, озайтасың, басасың, монда басасың пластинасына, озайтасың, озынайтасың. Браслет озыная. Ким дигәндә 15 мм озайтып була. Менә монысы бер хикмәт. Кире урынына кайтарам. Менә монда кул керер өчен җайлы, җиңел, озынайта торган пластинкасы бар. Менә карагыз аны. Менә бу ничек матур дип эшләнгән. Кул кергәндә кулны тыгасың браслетка, озыная. Тыккач, япканда ябыла. И менә бу участогында эчендә пружинасы бар. Күпмедер дәрәҗәдә бу браслет кулны кысмаска, нитмәскә, авырттырмаска пружина хисабына озыная, кыскара, озыная, кыскара. Менә нинди браслет эшләгәннәр ФРГда. ФРГның юкка чыкканына инде хәзер, наверное, 90-80 еллардан алсак та, 80 елларда 45 ел элек шушы браслет эшләнгән. Менә бу мотор сәгать күрсәткәнем бар инде, кабат аны нитеп тормыйм. Менә бу сәгатьнең тарихын сөйләп тормыйм. Бу мотор эшләнгән, корпусын стальдан үзем ясаган, проектируй иткән. Әйткәнем, сәгатьнең стрелкасын күчерергә кирәк булса, менә рычагын чыгарасың и шуннан соң стрелкасын күчерәсең. Мәсәлән. Әзрәк булып та куярга була. Сәгать бик дөрес йөри. Кулга киябез. Менә мин кигәндә озынайды. Ябабыз. Ябабыз. Застежка каты итеп, яхшы итеп ябылып куела. И әйткән идем, әзме күпме ни бирә, амортизация пружина аркасында. Кулда бик матур утыра. Нержавейкадан ясалган яхшы браслет. Моның ушкыга кигезә торган җире киңәя. Менә бүген бусы 22 мм булса, була 24 мм кадәр. И 16-18 мм кадәр кысыла. Ул яктында бик универсал эшләнгән браслет. Күрәсезме, ничек уңайлы, кулны авырттырмый, шомартылган, эшләнгән. Ул вакытта Германиядә, ФРГда дип әйтик инде, шул хәтле яхшы товар җитештерганнар. Бүген шушыны сезгә күрсәтеп алмакчы булган идем. Рәхмәт, исән-сау булыгыз.